Халида Бегишева, асыл кышым син бүген Сөембикә ханбикә кебек. Мин хәтта мәтәм Сөембикә ханбикә кайтты микән әллә Казаныбызга дип уйладым. Ничек шулай Сөембикәгә ошый алдың син бүген, ә? Шушы бәйрәмнәребездә безнең татар җырлары, халык җырларын бүләк итеп, халыкка җыр-моң белән кояштай балкып киләсем килде. Мәскәүдән Казанга күчәсең килмәйме? Казанга бигрәк күп өметләрем күчәргә. Һәм дә абыемның Бигичев урамында яшисем килә. Шундый өметләр белән яшим, иншалла. Караган менә син аерышкач шуны соравында бирим инде. Мин төннәр йоклый алмадым инде. Сезне инде мин, сезне аерышмыйча яши торган пар дип уйладым. Нәрсә булды? Арага дошман сүзе килеп кирдеме әллә, Халида? Аерылмасын кемгә дә аерылуларын теләмимен. Миңа да үземә дә чөт кенә алданрак әйткән булсалар да, шулай булачак дип. Мин көлдем генә иде, ышанмадым инде хәлгә. Һәм дә булай икән шундый хәлләр. Булай бәгәркәй. Нәрсәгә булды ул? Менә анда бит атта да тәртәдә дә бар. Хатын да гаепледер инде. Ләкин мин синең әңгәмәләрне укыдым, син дә иреңне гаеплисең. Гаеп бит инде ике кешедә дә була, Халида. Шулай бит инде дөрес әйтергә кирәк. Шулай. Мин анда бер ул аны гына гаепләмәдем. Гаеп ике яктан гаеплек килә. Синдә нинди гаепләр булды? Менә безгә мисал итеп әйтә алмыйсыңмы? Киләчәктә хатын-кызлар шул гаепне хатынын кабатламасын өчен. Еллар үткәч мин аңладым. Алданрак мин бу адамнарны эшләгән булсам, бәлкем саклап калган булыр идем гаиләмне. Кай вакытта менә аңлар өчен, кадерләү өчен шундый бик тетрәтә торган хәл булырга тиештер. Мин һаман сабыр иттем, Аллаһ Тәгалә биргән сабырлыклар миндә бик күп. Һаман да кеше үзгәрер, аңлар, картлык килә, картлыкта, иманда дип менә шулайга. Без икән һаман да шундый якларны гафу иткән сайын кешене боза барабыз икән. Ул иманга килмәдеме? Шуны әйтәсеңме син? Нәрсә булса да бар, булса да бар. Булса да бик Мәккәләрдән килгәч шундый якларын күрсәтү һәм дә мин атеист дигән әйберләр мине кабул итә алмады алар. Мин бик риза түгел андый эшләргә. Ул шулай дип әйттеме? Әйе, үзенең сүзләре, мин атеист дигән сүз минем өчен бигрәк бик начар сүз инде. Но шайтаннар белән турасы килми. Менә анда баргач та Мәккәдә дә сорыйсың, шайтаннарымнан ерак ит дип. Аллаһ Тәгаләнең биргән шушы юлларына, миңа ачкан үтән юлларга мин бик бәхетле, бик рәхмәтле. Сезнең балалар булдымы соң? Юк, безнең икебезнең балабыз юктыр. Сез моңа хәтле кияүгә чыккан идегезме? Беренче иремнән, беренче тормыш иптәшемнән бар балам, улым. Мин аны һаман да безнең бала дип үстерәсем килде. Шулай аңлатасым килде һәм дә Равилем аны аңламады. Яратып бетмәде, кабул итмәде. Әллә ни көнләү бар иде. Аңлап җитмәгән шикелле иде. Ул баланың безгә бик кирәге, картайган кебездәге алдагы көннәребезгә бик кирәкле иде ул. Син хәтер җирең бармы соң? Син бер әйткәни, бөтенләй беләм алды дип торыр җиремдә юк кебек. Шулайрак булды. Халида, син хәзер кайда яшисең? Без бит авылда йорт төзедек, мин инде авылда. Авылда син Мәскәүдә түгелме? Юк, авылда йорт төзедек. Кайсы авылда? 3 бүлмәле фатирымны сатып, шул акчаларын да кертеп инде авылда рәхәтләнеп авылда картлыкны алыбыз инде сәламәтлекләр бит төрле яктан төрле операциялар да булды. Рәхәтләнеп авылда авыл ашларын ашап, авыл һавасын сулап, авыл суларын эчеп диеп, сәламәтлек өчен дә бик кирәк бит ул. Шундый фикерләр белән ул йортны төзедек. Үземнең кулларым белән шлифовать итеп, үземнең кулларым белән буяп, абойлап, басында эшләп шул йортны төзедем. Кайсы авылда ул? Ул Равилнең авылында, Камка авылында. Равилнең авылы? Равилнең туган авылында. Мин шунда да ризалыкны бирдем. Бездә нишәр кызларын үстерәләр ир артында. Прадым гына булса да, бер җилкә генә булса да ир артында булырга кирәкне аңлап үстем мин. Һәм дә шуңа күрә шундый ризалыкны бирдем үземнең авылымда, йорт төземичә Равилнең авылында. Хәзер ул йорт аңа калдымы? Хәзер калды. Хәзер Аллаһ шөкер мин үзем генә ялгыз ана эшләп авылда үземнең Шүбәлидә йорт төзедем. Шүбәли? Шүбәли авылында. Чынбәли. Чынбәли кайсы район әле бу? Кырзыл Октябрь районы. Шунда хәзер син яшисеңме? Яшим дип әйтмим инде, җәй айларында инде рәхәтләнеп. Кыш айлары бит менә хезмәт дип яшибез инде. Синде Шибәр ханыма димләүчеләр дә бардыр, шулай бит димлиләрме үзләренә? Хәзер мәхәббәткә шанс юк инде, һәм дә юк инде җиткән инде дип менә шундый фикер. Хәзер яшьтә кирәкми дәдер инде. Хәзер минем ялгыз мендәр кычаклап кына йоклыйсың инде. Рәхәтләнепме? Рәхәтләнеп. Менә сәхнәдә карыйдыр мисың Равил белән икегезне? Син шундый биеп торадыр, ул шундый уйнап торадыр. Бер проблемагыз да юк кебек иде. Бу уйнау идеме сәхнәдә? Әйе, күбрәк соңгы елларда без бәхетле гаилә дип уйна иде. Минем шулай яшисем килмәде, минем чынлап та бәхетле булып яшисем килде.
Уйнап кына дөньяны алып барып булмый, бәхетле дә буласы килә. Бәлки сине бәхетең алда көтәдер. Ничек уйлыйсың, Халидә бик чего дип әйтмәлме? Уйламыйм, мин әле анда уйлар уйламыймын. Әйтәм бит, менә хәзер инде намазлар белән Аллаһ Тәгаләнең юлларында укып күбрәк Коръән китапларында шул эшләр белән күбрәк эшләр. Син хәзер инде ахирәткә әзерләнәсең, шулаймы? Кирәк, соңгы калмый. Алар кирәк. Концертлар бирәсезме соң? Концертлар үземнең сольный концертларына хәзер бик авыр бит инде ялгызга. Күбрәк калдырып та торам инде. Но алай да әлбәттә шундый фикерләрем бар. Үземнең сольный концертлар белән чыгарга, тагында үземнең юбилей елларымда бәлки менә сабулашу концертларымда дип нитәрмен инде. Сабулашу концертлары. Сабулашу халкым белән сау булды дип әйтеп китмәдем сәхнәдән. Шуның өчен кирәктер менә шундый. Тагында күзгә күз карашып, җырларымны җырлап, башкарып, яңа җырларым күп шуларны ишеттереп. Шундый фикерләрем бар. Сәхнәгә чыккач та сине халык ярата һәм дәрт ниндидер бар менә. Ул каян килә ул сиңа? Ул бит эштән чыга. Ул аны уйнап Аны ясап булмый, Юк, аны ясап булмый. Мин ары әзерләнеп тә килмимен. Ул килеп чыкмый. Кай вакытта була кайф юк, хәл юк. Ничек кенә торсаң да син аны сытып чыгара алмыйсың. Ул үзеннән чыгып китә шундый. Кәефсез чакта шулай уза инде концерт кәефсез. Күбрәк кайф белән без ул кәефсез шундый хәлеңне күрсәтергә ярамый. Халыкның гаебе юк. Халык анда елмаеп, көлеп, уйнап үткәргә тиеш. Дусларыңнан сак бул дигән әйтем бар, менә дусларыңнан сак бул. Сез килешәсезме моңа? Дусларыңнан саклау. Юк, сак бул, дусларыңнан сак бул. Сак бул дигән мин шул хәтле Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле. Контактта булганда да, Инстаграмда булса да, Одноклассникта булса да, менә кем миңа керә, укып та тормыйм кем икәнен, барсын да кабул итәм, барсын да дуслык каламын. Аллаһ Тәгаләгә мин шул хәтле рәхмәтле, шул хәтле әйбәт кешеләр дөньяда бер әшәке сүз язмадылар, бер әшәке хыял белән кермәделәр. Шуның өчен минем бу дөньяга рәхмәтемнән башка баш иеп, бүтән сүзем юктыр. Әйбәт кешеләр дөньяда күбрәк. Ул белән аралашасызмы икенчелегез белән? Юк, аралашмыйбыз. Без дошман да булмадык. Без дошманлык безнең юктыр. Дуслар аша хәлләрне белешеп, мин аларга бәхет саулык телим, мин аларга әйбәт гаилә тормыш Ул өйләндеме соң әле? Юк дип әйтәләр. Яратам да әйткән инде. Яратам дип. Беренче ирең белән ник аерылган ин кем иде ул? Сер булмаса әгәр Халидә. Ул үлеп китте. Үлеп китте. Нәрсәдән? Ничәнче елларда? Аны үлеп китте ул күп еллар инде. Аның шундый рак дигән әйбер инде. Шундый әйбер булды. Кыска гына вакыт эчендә улып китә кеше.